Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезне берләштерүче татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүген безнең чыгарылышта. Ульяновскида татар көрәше буенча турнир узды. Спорт буенча инде ул, әгәр дә кемне белсә инде, кем спорт белән шөгыльләнә иде, ул инде һәр вакыт булышырга гына карый. Ничек булса да. Җиде Пулат татар бистәсе һәм мәчет тарихы белән таныштырырбыз. Ул 1908 елы басталган, 1910 елы курылысы беткен. Одан борын на жерде медресе салынды. Агачтан сыннар ясаучы милләттәшебез Фәрит Гафиев. Ну, я думаю, на пенсию нельзя надеяться, там все в твоих руках. Так что к этому дню, можно сказать, готовились. Балтач районы Түбән Кене ауылында «Халык зур ул, мыңлы ул» конкурс фестивалі узды. Бұл конкурсының инде төп мақсаты өзіміздің ауылымыздан шыққан Жәүһәрә Шәләхова, Рима Ибрагимова кебек сондай талантлы балаларны барлау. РСФСРның халык рәссамы Лотфулла Фәттахов күргәзмәсе. Лотфулла Бижевлен Казанға килгән. Һәм шул рәвешле инде олы рәссам сарайлары, сәнгать сарайларының ишекләрен ачып, авыл ишекләрен ачып, утырган күрешү иде. Татар милли бизәкләре рухландыра, Ижау кызы Гөлфия Әхтәмова иҗаты. Футболкаларда ясарга шундый милли рәсемләр. Мин башладым 12 елдан. Кошин лагерьга, татарча лагерьга килдем. Ул үзенең кыска гына гомере өчен дә һәр чак кешеләргә ярдәм итеп яшәде. Төбәктә татар милли көрәшен үстерүгә, аңа яшьләрне җәлеп итүдә әйтеп бетергесез зур эш башкарды. Сабантуйлар уздырганда да татар мөхтәриятенең беренче ярдәмчесе иде ул. Сүзебез Ульяновск шәһәреннән Россиянең спорт остасы, бик күп сабантуйлар батыры Рамис Садиев хакында. Узак еллар буенча өлкәнең көрәш федерациясын җитәкләгән батыр истәлегенә багышлап, Ульяновскида 6-нчы бөтен Россия турниры узды. Сембернең танылган көрәшчесе Рамис Садиев һәм бәйгенең кайбер мизгелләре хакында үз хәбәрчебез Рамис Сафин. Ульян шәһәре соңгы елларда бөтен Россия халыкара бәйге һәм спорт фестивальләре уздыру мәйданчыгына әверелде. Башка спорт төрләре белән бергә биредә 20 елдан артык татар көрәше буенча да Идел буе төбәкләренең зур бәйгесе үткәрелеп килә. Бүгенге грек-рим көрәше буенча оештырылган ярыш спортның әлеге төре буенча өлкә федерациясенең элеккеге президенты, моннан 6 ел элек фаҗигалы төстә вафат булган көрәшче Рамис Садиев истәлегенә багышланган. Рамис белән без инде ул әле бераз кайчан ул татанды. Теге тренировкалар миләр, мин бит үзем штангист буларак, без элек бит инде барыбызда сборлардан миләрдә чырашай дигәндән дә, шуның белән Рамисны бит мин белә идем. Ул шундый акыллы малай иде, кешелекле, әйтергә менә, ничек кенә булса да, бул шулга гына карый идем. Кемгә нәрсә, спорт буенча инде ул, әгәр дә кемне белсә инде, кем спорт белән шөгыльләнә иде, ул инде һәр вакыт булышырга гына карый. Ничек булса да. Все виды спорта, нардан күрделәр бик помощь. Бөтен сәйдә спорт благодарны. Бәйгедә Идел буе федераль округына кергән 11 төбәктән иң көчле көрәшчеләрнең катнашуы, турнирның илебездә ни дәрәҗәдә танылуы һәм югары абруе хакында сөйли. Бу ярыш турында ишеткәнебез бар. Көчле ярыш, малайлар көчле. И без күп алып килмәдек, 3 кеше алып килдек. Пока көрәшәләр. Узган гасырның 90-нчы елларында өлкәдә әле беренче сабан туйларын оештырганда нинди генә авыр булмасын, Рамис һәр чак беренче булып ярдәмгә килә иде. Исән чагында ул һәр елны сабан туйын оештыручыларның беренче сафында булды. Бер заманда килдем дә әйтәм, Рамис, дустым, шулай әйтәм, сабан туй үткәрәм. Ярдәм ит әле. Рамин, вопросов юк дир, пожалуйста, нәрсә кирәк, барысында эшлим, барысында булдырам диде. Шулай. Аңардан бик зур помощь иде. Хәзер инде без моны быел 10-нчы сабантуй үткәрдек. 6 ел уже без аның исеменнән в память аның турында без бер весовой категорияны аңарга кушып инде аның исеменнән кушып багышлап подаркалар бирәбез керәшү җигитләргә. Байлар күп. Ну, аны кебек ярдәм итүче кешеләр, анда кешеләр әз. Рамис үзенең игзәк ике улын, Данис белән Фиделне дә кеше яшьтән үк спортка алып килә. Суворов училищесендә белем алучы малайлар бүген икесе дә көрәшчеләр киләмендә бил алышалар. Ну, шөгыльләнәләр анда да.
Бірсе бокс білем, бірсе футбол білем, әр вақыты заңеті. Құқылар яқшы. Бік қаты яқшы құқылар, бік қаты яқшы құқылар. Спор біле заңематы күнелер, ұқылары ұшы, анда тәртіп. Прямо шатланабыз бік қаты анда ұқырға күрелілеріне. Турнирда 150-ден артық егіт, ең ұста һәм ең күшлі күрәшчі есімін алу үшін күш сынашты. Біріншілік Ульянскедан халықара класслы спорт мастері Назир Шәмсіддиновның ұлы Назар Шәмхіддиновқа насип болған. Екінші һәм үшінші орындарына Пенза, Мордовия һәм Башқұрстан вәкілләрі бөлішті. Әр турнирға бірнеше күн қала, Рамистың яқын достары һәр елдағыша аның рухына бағышлап, шәһәр ресторанларының бірсіндә зурлап құрбан ашы мәжілісі дә уздырдылар. Балабызны үзебіз данытмыйбыз, алар данытырға бейміләр. Звонит етіп тұралар, халібізін біліп тұралар. Хәр яқлар бұлышырға дәрденге, хәр бақыт қазыра бар. Ниндігін әшіміз болса, физический еш болса да, моральный. Әгер әтсәк материалы да бұлышырға мұжытлар шылай. Шынды бек қаты достары яқшы болғанлар. Халық дұрыс әйті, әгер сені бұ дүниядан кетсеш де, іске алып, яқшы ғамәлләріңні хәтірләсәләр, демек сен бұ яқты дүнияда юққа яшәмегенсің. Ульян сілкесінен Рамис Сафин, Татарлар. Қазақстанның Жидіпулат шәһәрі 1718 жылда түзілген Иртыш бойы нығытмаларынан башлана. 20-ші ғасырның ең бай сәудегерлері Мусиннарының йұрты да Бирідегі Тотар бистесінде орнашқан. 1910 жылда олар йұрт қоршына тош мешіт солалар. Ғибадетхана бүгін де бистенің үзәгі болып тұра. Хәбершіміз дәвам етер. Халық сөзлеріне қарағанда, қойшындыр, сәудегер Мусиннар йыртынан мәшетке жер асты йылы болған. Латиф Мусин солқын яңғырлы күннәрді шушы йыл бойлап мәшетке ерген. Ол 1908 жылы басталған, 1910 жылы құрылысы біткен. Одан бұрын на жерде медресе салынды. Меценат Купец Второй Гильдии дейді, Латиф Мусин бастаған. 1917 жылы революциядан кейін жалпы 17 мешіт болған. Тош мешіт татар бистесінің өзеге болып тұра. Ақ һәм ешіл түсләрге боялған Аллах йұртын Ғабдулла әфендінің проекті бойынша түзігенлер. Аның ішке бізәліші зәңгер түстегі дұғалардан тұра. Түрлі тарихи шырларда мешіт қолға алынған япынлар үшін зиндан, азық түлік кілеті, хәтті филармонияда болған. Бары тек 2006 жылдағына шушы бинаға бір манаралы тош мешіт есімін қайтаралар. Мешіт алдында медресе орнашқан. Анда қойшандыр шәкіртлер білім алғаннар. Хәзір медресе бинасы шәхси йұрт. Ни қызғаныш татар бистесі тиешлі шәсақланмай. Көп кінә тарихи йұртлар жимерелеп бара. Әбіт аны келесі бұғынға да жеткіресі еді. Таңсұлу Насырова, Татарлар, Қазақстан. Татарлар тапшыруы бүтін дүния бойлап саяхат ете. Хәр бір сәфәрдән біз рухи яқтан байып қайтабыз. Шынки халқыбызның ул қызлары қайдағына ешесе де дус тату ғымыр кешіре. Йоларда йүргенде ижат түркімебіз бек көп матур тізік ауылларыны күзете. Сирдла өлкесінің түбен Сирга районы Йолғыян ауылы оша узғанда біздің ижат түркімебізнің иқтибарын бір матур йыр жәліп еткен. Боқсаң, бұ милеттешіміз Фәрид Ғафиев йырты екен. Йолғыян ауылына кіре тұрған йол үстіндегі йұрт кімнігіне бетараф қолдыра ола екен. Хәр яқлап аны туплы, флюгерлі, соқшы айулы нығытма иләндіріп алған. Әқима артында әкия дүниясы. Бұ матурлықның хұжалары Флорида хәм Фәрид Ғафиевлар. Сәмісіз. Сәмісіз. Әдәр әкемі тәкес. Йұртқа йот кішілерінің кіруін сезіп, үрі башлаған әтін тынышландырғаннан соң Фәрид әфенді өз білемәлері бойынша кішкіне ғана экскурсия ұздырды. Хәзір енді көбісі қор білен қапланған, көрінгеннәрі де шоқ қатарлық. Тауықлар үшін ызба, тулысын шапыяла шышелерден шіленген гараж, мұнша, ошы хауадағы зур болмаған музей. Мұнда бұрынғы шаналар, орбалар, түрлі үш құралары. 50 суты жерде яшілше, жиле хәм хәтті гүмбелерден қола, қойын оғашлары да өсе. Хұжаның айруша зур ғұрырлығы ұстахана, йұрт түзігенде 5 жыл шушында ешеп тұрдықты Фәрид Ғафиев. Мұнда хәр нәрсе өз орнында, ең түрде йоратқан бабасы Фәхраси Бұхарамов білен түшкен фото сурет. Вот мой даватайка. Слово картата я вам сам не любил, мне не нравится даватайка.
Фәрит Ғафиев үшін ұстаханада үшләу яратқан шығыл гіне түгіл әтірмыш рәуші. Күнге бір қодақта қоқмасам, уақытым бұшқа ұсан кібік дей ол. Так это и хобби, во-первых. А во-вторых, вот посмотришь на других, когда-то, когда был помоложе на стареньких, вот на пенсию не проживешь. Ну, я думаю, на пенсию нельзя надеяться, там все в твоих руках. Вот. Так что к этому дню, можно сказать, готовились. Чем на юг съездить, я лучше куплю лишний станок вот такой, допустим. Вот это мне больше даже. А юг вот он здесь, вот, вот она, речка Путь идет, можно лежать там. Все. Юрт хужасының пенсия хоқында сөз башлауы юққағына болмаған екен. Біздің келуіміз шатлықлы уақиғаға тұры келді. Я сегодня самый молодой пенсионер деревни. На сегодняшний день, на это утро. Вчера закончился последний мой официальный трудовой день. Можно уже говорить не крайний, а последний. Официальный. Ну, 20 лет по вахте, как вот. С этой деревни как уехал в 92-м году. Немножко перерывчик был. Но в сумме 20 лет получилось. В общем, все хорошо. Сейчас жизнь только начинается. Туған ел қойдан башлана. Хәр кешенің моңа өз жауабы. Көңілімді бала шақтан оқ екі юрт қадірлі істәліклер сақлайды Фәрит Ғафиев. Енді шул уақытта оқ оңарда шундай оқ матур, істе қолырлық юрт түзісі келу тілегі қола. Хәмшіннан да бөлмелер бойынша юргенде хужаның фантазиясына, ұсталығына, хәм алтын құлы болуына инанасың. Людей нанимать, печников нанимать, это надо. Акшакарак, что, все время же только на материалы работаем, по идее-то. Вот моя первая печка. Купил на вокзале книжку, как они называются, стоатная печка, и вот это сляпал ее, и все. Но стоит уже сколько лет, функционирует, не падает. Ғафиевларының бірге еші башлауларына да 30 ел. Олар екісі де елғы Яна ауылынан, көрші урамнардағына ешегенлер. Екі ол тәрбиелі бүстіргенлер. Флорида ханым Екатеринбург хастаханасында шафқа туташы болып ішілей. Туған еққа қойтырға оны бек ұзақ өгітлерге тұры келе. Үйлер жәлемейсіз ма қазір? Йо, ауылда рахат. Нечек жәлесің сон? Шынды тұрмаш, шынды рахат тұрмаш. Бүгін Ғафиевлар ауылдашларына бар яқтан өрнек, һәр кіші өз туған жерінде қадірлі дей Фәрит абай. Хаманда еш, күр көңілі алар, бәхітні шеттен күтіп ятмайлар, өз құллары білен тудыралар. Гүлия Садыйкова, Әлфия Ғабдышева, Татарлар, Сыртлау өлкесі. Сіз Татарлар тапшыруын қарайсыз, программа біздің екінші үлішінде. Балташ районы Түбен Кіне ауылында «Халық зур ол, мұңлы ол» конкурс фестивалі ұзды. Бұл конкурсының енді түп мақсаты өзіміздің ауылымыздан шыққан Жәуахира Шәрәхова, Рима Ибрагимова, Кебек шундай талантлы балаларын барлау. РСФСР-ның халық рәссамы Лұтфулла Фәттахов көргәзмесі. Лұтфулла Бижәуләп Қазанға келген, һәм шул рәвешле енді ұлы рәссам сарайлары. Әйтек, шондай сәңғай сарайларының ішіклерін ашып, ауыр ішіклерін ашып, ұқырға күріші бүді. Татар милли безәкләрі рухландыра, ижау қызы Гүлфия Әқтәмова ижаты. Футбол қыларды, ясырға шондай милли рәсімлер. Мен башладым 12-ші елдан, көшін лагерға, татарша лагерға келдім. Балташ районы Түбен Кіне ауылында «Халық зур ол, мұңлы ол» зонара конкурс фестивалі ұзды. Енді 6-шы тапқыр өткерілген бұйылғы бәйгіде 200-ден артық бала қатнашты. Оларының барысында жырға, мұңға мәхәббәт бірлештіре деп әйте ұйыштырушылар. Бұл конкурсының енді түп мақсаты татар мұңын, татар тілін сақтап қалу үшін өзіміздің балаларымыздың шушы татар тілін ұмытпауларын, һәм енді татар ижатын, татар мұңын, татар жырын Ирақларға дөуім ісінде деген мақсат білен құланыштыған конкурс енді бұл. Конкурста 7-ден алып 15 яштегі балалар қотнаша бұл бәйгі милли жәуқәрлеріміз болған халық жырларының матурлығын, фольклор әсәрлерінің әхәңлігін осызықлап, жырлы бейілі халық ойынларына мәхәббәт тәрбиелі үшін ұздырыла. Мен бүгін бізді тіл, мұң хам, қатыр деген үш түшіншенің бейрәмі. Тіл деп айтқанда біз шиғырлар тыңдап кетерміз. Мұң дегенде біз халық жырларын һәм енді композиторларының жырларын тыңдап кетерміз. Әйінде хәтер дегенде татар халқының фольклор ойын һәм ойын елауларын көріп кетерміз деп сөйлеп тұрабыз. Қалқаны, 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 қалқаны
икенче елын келем, шол бір мақсат жиңу. Мен оршылда саңап октябрында бойынға қам жырға ерем. Мұнда нәрсе көрсетер? Мұнда біз жиын көрсетеміз. Әлікі уақытта әбілі бабайлар, туғанлар нешек көңіл ашқандан. Бұл конкурста фольклор білен кішілерінің күні башына шаққаттырасы келді. Қарбір кішінің де өз сәлеті бар, қамалар бұл конкурстар орқасында өзлерінің сәлетлерін көрсетіп алалар. Қолық зұр ұл, мұңлы ұл бейгісі Балтайш районы бүтін дүние татар конгресі ердемі білен ұйыштырыла. Менің бік көп конкурс бәйгілерді қатнашқаным бар. Рәсей бойынша да, Татарстан бойынша да. Әмі мені бұл түбән күні ауылымда өте тұрған бәйгіні мен нешікті бәйелерге білмейм. Шуы қадар балалар актив ке, біз ең бірінші башылап кеткенде мұнда 80-ге яқынғына бала қатнашқан еді. Бүгінгі күнде қазір 230-дан артып кетті. Бойынды әлбәтті мұның үшін қуанырға ғына қала, шынки ол бет біздің келешегіміз. Бегінің хүкімдарларына бекөк жеңіл түгіл белгілі. Сәхнеге шыққан баланың шығышын бәйіліп күні қолмайлар кеңешлерін де берелер. Балалардың әзірліклері, әзірліклері өсі бек әзірленіп келелер. Шоңа көре қойсысына бірінші үрін берге, қойсысына нәрсе деп отырап-отырабыз қойшан. Тегі міне енді бүтінде біз сөйлесіп, мешіктер бір ортақ пікірге келіп, шоңнан соң ғана болып шыға олар. Конкурста Балтай, Шарша, Саба, Кукмарадан, Шулайок, Мариел, Киров өлкәләреннән килгән катнашучылар да бар иде. Татарстаннан читтә яшәп, ана телен онытмыйлар. Без үзебез татар халкы гадәтләрен, гореф-гадәтләрен саклап, татар телебезне саклап яшәргә тырышабыз, онытмыйбыз, югалтмаска тырышабыз. Авылыбызда саф татар авылы булса да, ну хәзерге вакытта күченеп килгән гаиләләр бар. Шул гаиләләрдән инде балалары да инде рәхәтләнеп татарча сөйләшә бездә хәзерге вакытта. Һаваның дае бар, мәчетнең дә бар ае, үземнең дә бар ае. Әмир минем исемем. Мин бит татар балае. Яу калларны гел симен. Әти түбә япканда тотып торам калайны, әти кодак кокканда биреп торам кодакны, мин бит татар малае. Бу балалар ана телендә рәхәтләнеп сөйләшә, җырлый, димәк халкыбызның киләчәге өметле. Роза Диатуллина, Татарлар, Балтач районы, Түбән Кенә авылы. Милләтебез талантлы рәссамнарга бай. Үзләренең картиналарында олар халкыбызның йөзен, яшәешен, гореф-гадәтләрен тасвирлый. Шундый осталарның берсе РСФСРның халык рәссамы, 3-нче дәрәҗәдәге Сталин премиясе лауреаты Лотфулла Фәттахов. Башкалада аның юбилей күргәзмәсе ачылды. Хәбәрчебез Ләсән Хаҗиева видеоязмасы. Лотфулла Фәттахов ут яратучы рәссам. Кыяшлы якты аның сәнгать әсәрләре. Музейдагы бөтен утларны сүндерсәң дә, картиналары янып торыр сыман. Минем әти ул бик көчле рухлы кеше иде. Мин менә хәзер аңлый башладым. Аның бик тормышы бик авыр булган. Кичкенәдән үк ятим калган ул авылда. Аннары җәяү килгән Казанга укырга 13 мәктәпкә 13 яшьтә. Аяғында аның болған калош бау білен бейленген. Қазанны сұрап келген ол жоулар бұйыт. Чуваш ауылларынан, рус ауылар арқылы, татар ауылар арқылы келген сұрап, неші Қазанға барып жетірген. Россияның һәм Татарстанның от қазанған сәнғәтшіліклісі Лотфулла Фәттахов Горький өлкәсінің Сергач районы. Онда ауылында 1918 жылда туған. Башлангыч белемне ул туган авылында ала. Яш Ленинче газетасына шигырьләр яза. Кичкенәдән рәсем ясый. Габдулла Тукай язмышына әсенә дә ким түгел. 2 яшьтә әтисе 8 яшьтә нисез калган бу тула биҗәүләп Казанга килгән. Һәм шул рәвешле инде улы рәсем сарайлары, әйтик, шундый сәнгать сарайларының ишекләрен ачып, авыр ишекләрен ачып, укырга керүче бит ул. Класташы Харис Якупов ятим егетне үз гаиләсенә алып кайта. Ике рассам шулай бергә үсәләр. Аннан бергә фронтка китәләр. Лотфулла Фәттахов әсирлеккә эләгә. Рассам табигатьне һәм кешеләр тормышының төрле якларын күзәтергә ярата. Балаларның шуклыгын аеруча оста итеп рәсемгә төшерә. Без йокларга ятканда әти һаман эшлидер ие. Эти краска исләре инде һаман чыгып тора инде ул. Ут янып тора инде.
Біз шуңа аң қарамастан яқлайдырайық енді. Ерте білен тұрсақ, әті яқламаған көбек. Ол тағын да Мальберт артында картинаны үшіліп отырадырайы. Бір қайшан аның мен көргенім жоқ ял еткенін. Лутфулла Фатахов 1960 елдан алып РСФСР Рассамнар Бірлігі идарәсендә сырқат ибо вазифасында башкара. Татарстан сәнгать фондында эшли, СССРның дәүләт премиясе белән бүләкләнә. Татар халық әкиятләре китабын ясаган иллюстрацияләр өчен Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә лайык була. Лутфулла Фатахов туган халкын, аның тормышын кылачлы, масштаблы итеп сурәтләүче рәссам. Сабантуй шундый киң күләмле әсәрләрнең берсе. Ул татарның ғадәт йолаларын, милли бәйрәмен бик реалистик күрсәтә. Аның исеме белән Казанның Дәрвишләр бистәсендәге урамда аталган. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Казан. Татар милли бизәкләре рухландыра. Ижау кызы Гөлфия Әхтәмова аларны киемнәргә төшерү белән мауыга. Хәер, аны мауыгы дип кенә әйтеп булмый. Гөлфия төрле материалларны эшкәртеп, бизәк төшерү юнәлешендә югары белем ала. Талантлы кызның яраткан шөгыле вакытында безнең җирле хәбәрчеләребез аның белән әңгәмә кырды. Яраткан җырларын ача да яраткан шөгыленә керешә. Гөлфия Әхтәмова киемнәргә милли бизәкләр төшерү белән мауыга. Башта перәү шелтәреннән үрнәкләр табып ала. Алар ярдәмендә үз эскизын ясый һәм кәгазьдә бастыра. Бу эшне мәктәп елларыннан үз иткән. 6 класстан йөрдем художественный школга. Шунда инде мин йөрәткәннәр рәсемләр ясарга. Футболкаларда ясарга шундый милли рәсемләр. Мин башладым 12 елдан. Кошин лагерьга, татарча лагерьга килдем. Менда булганы болышыга и безгә биргәннәр футболкалар, биргәннәр краскаларны, шуны инде шунда беренче тапкыр ясадым. Удмуртияның Иман татар яшьләре берлеге оештырылган милли җәйләү сменасы була ул. Шуннан татар яшьләренә кушылып китә дә. Мәктәптән соң Удмурт дәүләт университетының дизайн факультетына укырга керә. Сәләтле кызның кулында хәзер теләсә нинди шимал бизәнү әйберенә әверелә. Безне йөрәтәләр металл обрабатывать итергә, агачны обрабатывать итергә, глинадан ясарга әйберләр, сувенирлар. Безнең университетта әйтәләр ясарга теге удмуртский орнаментларны. Мин барбер татар булгач, миңа шул татарча безнең орнаментларны ясасы килә. Ну, бер кошын шулай алам да ясыйм. Ну, эскизны одобрять итсә преподаватель, ясыйм инде. Ә киемнәрне Гөлфия өйдә буш вакытларында бизи, гәрчә андый минутлар сирәк эләксә дә. Уку белән берәттән Иман берлеге эшләрендә дә актив катнаша. Гөлфия эшли тора, сөйләшә торабыз. Кыйныраак булса да әңгәмә барышында русчага күчми. Гөлфия Машка шәһәрендә туып үсә. Мәктәптә туган телне өйрәнү мөмкинлеге булмый. Өйдә сөйләшәбез, әйе, хәзер дә сөйләшәбез. Просто өйдә инде без бер-беребезне аңлыйбыз, безнең үзебезнең теле булып чыга. Нишек идет сөйләшәбез, шулай мен кешеләр белән сөйләшәм, бер нәрсә, может, шулай булмый, кемдер аңламый нәрсә әйтәм. Идә только татарча гына сөйләшәбез. Милли бизәкләрне Гөлфия башта үз киемнәренә генә төшерсә, күреп кызыгычлар, сораучылар да арта, аларның үтенечен кире какмый. Милли бизәкле киемнәрне чит төбәктә табу мөмкин түгел диярлек, тапсаң да күңелеңә ошамаска мөмкин. Ә Гөлфия үтенеченең теләгенә карап ясый. Кайберләрен үзе уйлап таба. Хәзер Иман берлеге кызлары егетләре милли чараларда ул күңел җылысын салган киемнәр белән аерылып торалар. Быелгы шәкшәк бәйрәмендә дә бердәм рәвештә шулай җыелганнар иде. Кызлар гына түгел, егетләр дә киеп йөрергә кыенсынмыйлар. Бер футболкага бизәк төшерүгә катлаулыгына карап 2-3 сәгать вакыт китә. Карап тырышка гына җиңел кебек, барыбер һөнәри осталык сорый. Төсләрне сайлый белү татар милли бизәгенә бар төсләрдә бармый.
Буяу тигіз йотсын үшін тиешлі қойылықта болырға тиеш. Әзір бізәкні кеберге қойып, Гүлфия қабат ноутбугын оша. Бұлсы кешкінен дұсларыма. Оларын енді жерлі күңілі қыңғырау бауалар тапшыруын олып барушыларының кейміне түшірешек. Ижаудан Фәнзіле Зияйдинова тотарлар тапшыруы. Бүгінге міне шулар. Күкілеріміз ояз, тұрмышларымыз мол болсын. Сау болығыз.